Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Эфирда изге теләкләрдән, музыкаль күчтәнәчләрдән торган чын күңелдән котлаулар программасы. Беренче котлау хатларыбыз, иң матур җырларыбыз, хөрмәтле юбилярыбыз Рима Габдулла кызы Сәрваровага яңгырый. Дөмөй авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Түбән Яркәй авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле тормыш иптәшем, әниебез, нәнәебез Рима Габдулла кызы Сәрварованы ямьле җәйләр бүләк иткән 65 яшьлек бәйрәме белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Һәм йөрәк түребездәге иң саф, иң изге теләкләребезне җиткерәбез. 1954 елның ямьле җәй көнендә Иске Дөмәй авылында укытучылар Райхана һәм Габдулла Сәрваровлар гаиләсендә 3нче бала булып кара чәчле, зәңгәр күзле кыз бала якты дөньяга килә. Аңа матур, яңгыравыклы Рима дигән исем кушалар. Безнең әниебез бик иркә кыз булып үсә. Абыйсы Илгиз һәм апасы Зарима төпчек апайларын саклап, берсеннән дә сүз тидермей яшәгәннәр. Болытсыз балачак тиз үтеп китә. Әниебез мәктәпне тәмамлап, югары уку йортына кергәч, дөньяның бөтен тәмен, ачысын белергә өйрәнә. Ләкин әтисеннән күчкән ихтыяр кеше әниебезне җиңел тормыш юлын сайлатмый. Бөрө шәһәрендәге педагогик институтында ул үзенең бердән-бер тормыш иптәшен, безнең әтиебезне Өлфәтне очрата. Укуларын тәмамлагач, якыннарыбыз хезмәт юлларын мәктәптә укытучы булып башлыйлар. Әмма ләкин язмыш аларның тормыш юлларын балалар укыту белән бәйләми. Әниебез хатын-кыз өчен бик авыр эш сайлый. 20 ел гомерен милиция хезмәтенә багышлый. Ул вакытта әниебез районда милиция формасын кигән, погон таккан бердән-бер хатын-кыз иде. Иң башта балык булмаган балалар белән эшләү инспекциясының җитәкчесе булды. Яңадан паспорт өстәле бүлеге начальнигы. Лаеклы ялга әниебез хезмәт ветераны, майор исеме белән чыкты. Ләкин озак та тормый аны Дүртөйле шәһәрендә яңа ачылган социаль приют директоры итеп куялар. Бүгенге көндә полициядә ветераннар советында актив катнаша. Әниебез барысына да җитешә. Милиция хезмәтендә төрле грамоталар, медальләр белән бүләкләнгән җаваплы хезмәткәр. Гаиләдә әтиебез өчен тугры тормыш иптәше. Безнең өчен сөйкемле әни. Олы яшькә җитеп, азакынчы көннә тиклем безнең белән яшәгән картыебыз өчен кайгыртучан кызы. Туганнары, дусларына киң күңелле, кунакчыл хуҗабикә. Бүгенге көнне оныклары өчен яраткан сөйкемле нәнәй. Ата-бабаларыбызның тормыш юллары турында без әниебездән беләбез. Безнең картәтәй әниебез өчен олы горурлык. Чөнки ул укчылар батальоны командиры булып, Бөек Ватан сугышын үтеп, Кызыл Йолдыз ордены, Германияны җиңгән өчен медаль белән бүләкләнә. Сугыштан соң картыебыз белән укытучы булып эшлиләр. Башкорт әлифбасын булдыруда катнашкан өчен Башкортстан Республикасы хөкүмәтенең мактау грамотасына лаек була. Борынгы бабалардан килгән ул, үзеңә пар табып, гаилә корып, нәсел агачын дәвам итеп, балалар үстереп, олы юлга чыгарырга. Безнең әниебез бүгенге көндә бик бәхетле. Әтиебез белән үз йортлары белән кош-корт асрап, җиләк-җимеш үстереп, оныклар карашып, кода-кодагыйлары белән аралашып, матур дөньяда яшәп яталар. Аллага шөкер. Бүгенге көндә олы кызлары Айгөл районыбызның ЗАГС бүлеге мөдире вазифасын башкара. Тормыш иптәше Илдар белән 2 малай, Илдан белән Тимурны тәрбиялиләр. Түбән Яркәй авылында үй салып чыгып, үз дөньялары белән яшәп яталар. Кызы Гүзәл Уфа шәһәрендә косметолог булып эшли. Тормыш иптәше Владислав белән үз йортлары белән яшәп, уллары Богдан, кызлары Самираны үстерәләр. Улы Азамат Башнефть җәмгыятендә өлкән оператор булып эшләп йөри.
яшь киленебез Гөлшат белән яңа гына гаилә корып, әниләребез өчен олы ярдәмчеләр булып торалар. Кадерле якыныбыз, бүген сиңа 65 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаман япь-яшь. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Бала чагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. 65 ел узып киткән, сизми, сизелми генә. Тормыш юлын синең кебек матур үтәре кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләре белән кабатлый аналарын. Акылы да, сабыр да син, тыйнак һәм итәгатьле, гомерең буйларына сау-сәламәт булсаң иде, шиксез бәхетле. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Әлфәт, балаларың Айгөл, Илдар, Гүзәл, Владислав, Азамат, Гөлшат, оныкларың Багдан, Илдан, Самира, Тимур. Хөрмәтле юбилярыбыз, 65 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Якты ал таңнар, тормыш шатлыклары барыр юлларыгызны киләчәктә бизәсен. Балаларыгызның күңел җылысы, назы, йөрәк тулы бәхет нурлары, шатлык шаткылары сез барыр юлларны яктыртып торсын. Җырыбыз сезгә бәйрәм бүләге булып барып ирешсен. Рима Габдулла кызы. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә, йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган,
Eşet Xudoy yüzlari to'lg'an uchun yoqdi dunyolardan kim to'ygan Eşet Xudoy yüzlari to'lg'an uchun Римма Габдулла кызы, экраннардан ерак китмәгәнсездер. Киләсе котлау хатыда сезгә атап язылган. Сезне кода-кодагыйларыгыз котлап хат язган. Түбән яркәйдә яшәүче кадерле кодагыебыз Сәрвәрова Римма Габдулла кызын юбилей белән котлап, иң изге, якты, мотор теләкләребезне юллыйбыз. Моннан 20 ел элек ямнар өстәп тормышка безне балалар якынайтты. Гөрләтеп туйлар үткәрдек, балаларның мәшәкатьләрен һәм шатлыкларын бергә бүлештек. Һәрбер уңышларына сөендек. Бүген икесе дә районыбызда билгеле, хөрмәтле кешеләр. Улыбыз Илдар 23 ел полициядә хезмәт итә. Киленебез Айгөл районыбызның ЗАГС бүлеге мөдире вазифасын башкара. Аларның халык арасында абруйлы кешеләр булганнарына шатланып бетә алмыйбыз. Аларның мәхәббәт җимешләре Илдан белән Тимур безнең өчен яраткан сөекле анаклар. Балаларның балаларын күрергә язды безгә. Шундый бәхетне һәр кемгә күрергә насыйп булсын. Кодагый, бу дөньяда иң кыйммәтле нәрсә кеше гомере. Әле яңа гына мин яшим дип дөньяга аваз саласың. Кой арада инде аккан судай гомер үзенең оллыгын дистәләгән еллар белән билгели. Кечкенә чакта һәр туган көнне шатлык сөенечләр белән көтеп аласың. Тизрәк үсәсе, зур буласы килә. Ә еллар узган саен адәм баласы үзен туган көннәрен сабыррак каршы ала башлый. Артка борылып караган саен узган гомер юллары, истәлекләре күз алдына килә. Узган еллар, үтелгән юллар заяга узмаганлыгы. Гомер күзләренә кергәндә җимешләр инде өлгергәнме? Менә шуларны әкрен генә барлый башлыйсың. Хатын-кыз бу чорда алдын-артын уйлап, акыл белән эш итә. 7 кат үлчәп, 1 кат кисә. Синең менә шундый матур чорың. Һәр вакыт шулай киң күңелле, ярдәмчел, көләч йөзле булып кал. Кодабыз әлфәт белән бер-берегезгә терәк булып, бер-берегезгә кирәк булып, балаларыбызның, аныкларыбызның хөрмәтенә төренеп, аппак кошлар кебек парлашып, күгәрчендәй сайрашып, бик күп еллар яшәүгезне теләп калабыз. Җәйнең матур көннәрендә син дөньяга килгәнсең, әтиеңә, әниеңә сөенеч китергәнсең. Йөзең айдай, сүзең балдай, ягымлыдыр карашың. Күзләреңдә язлар булып, кышларыңда җәйдәй булсын. Йортыңда нур балкысын. Бәхет шатлык тулып торсын. Иң изге теләкләр белән югары яркәйдән кода-кодагыең Рәшид һәм Фәндилә Хабировлар. Хөрмәтле Римма Габдулла кызы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Кода-кодагыйларыгыз белән бүгенгедәй дуслык күперләре аша гына аралашып, бар җиһанны шаккатырып, шатландырып, озын-озак еллар яшәргә язсын. Гомерегез кояш кебек якты, җир кебек матур булсын. Gönürler yaz gibi gütedi, çalışaşını kursen de ustanma. Yaz ile de gide, ömür şulay üte, ustanma, ustanma, ustanma. Yaz ile de gide, ömür şulay üte, ustanma, ustanma, ustanma. Ustanma, bittiğinin
duruşatılık yattı gün ele bitti uzamağa Simano sip bulgan vakit bakıt duruşatılık yattı gün ele bit uzamağa Ömürler yaz günü gütedip Çalışaşını kursen de uftanma Yaz bile de gide ömür şulayı de Uftanma, uftanma, uftanma Yaz bile de gide ömür şulayı de Uftanma, uftanma, uftanma Uftanma, uftanma, uftanma Uftanma, uftanma, uftanma